21 елның 1 февраленнән алып 14 февральгә кадәр барлыгы 172 хәбәр теркәлде. Барлыгы 10 җинаять эше кузгатылды. Җинаять кодексыннан 159 маддәсе буенча акча үзләштерелгән өчен җинаять эше кузгатылды. Алар барысы да интернет һәм кесә телефоны ярдәмендә дистанцион рәвештә кылынган. 21 елның 22 январеннән 1 февральгә кадәр билгесез затлар телефон һәм интернет кулланып Иске Бикчәнтай авылында яшәүче 62 елгы хатын-кызны алдап Open Broker сайтында процентка күп акча эшләп була диеп вәгъдә итәләр. Шулай итеп, алданган хатын-кыз 905 мең сум акчасын мошенникларга күчерә. Бу сумманың 500 меңе онлайн кредит алына. 21 елның 11 феврале көнне билгесез затлар Актаныш авылында яшәүче хатын-кызга шалтыратып үзләрен банкның куркынычсызлык хезмәткәрләре дип таныштыралар һәм аның исеменнән онлайн кредит алыр өчен заявка бирелгән дип хәбәр итәләр. Әлеге заявканы кире калыр һәм акчаларны саклау калу өчен мошенниклар өйрәтеп тору буенча бу хатын-кыз онлайн кредит ала, соңыннан барлык 221 мең сумын акчаны мошенникларга Теле2 оператор счетына күчерә. 20 елның 26 январында, январь көнне Әнәк авылында яшәүче 82 елгы ир-ат ВКонтакте социаль челтәрендә автомобиль дисклары сату турында игълан күрә, сатучы белән язышу барышында бу товарны алырга теләве турында хәбәр итә. Сатучы товарны транспортная компания аша җибәрәбез дип вәгъдә итә һәм 50% предоплата түләргә кирәк дип әйтә. Шулай итеп, алданган ир-ат 9,5 сум акчасын күчерә. Соңыннан сатучы юкка чыга, товар килеп җитми. Җинаять кодексының 115, 116, 119 маддәләре буенча сугып тән җәрәхәтләре китергән 6 җинаять эше кузгатылды. 21 елның 4 январе көнне Олы Имән авылында яшәүче 82 елгы ир-ат 69 елгы танышы хатын-кызга бер сәбәпсез битенә сугып, үтерү сүзләре белән яный. 21 елның 5 январе көнне билгесез затлар Мәскәү автомобиль юлында Чаллы шәһәрендә яшәүче 80 елгы ир-атка берничә мәртәбә сугып, уртача тән җәрәхәтләре китерелә. 21 елның 24 январе Чалманарат авылында яшәүче 83 елгы ир-ат үзенең сеңлесенә уклау белән күп мәртәбә сугып, үтерү сүзләре белән яный. 21 елның 2 феврале көнне Актаныш авылында яшәүче 86 елгы ир-ат исерек хәлдә 80 елгы ханымга сугып үтерә сүзләре белән яный. 21 елның 2 феврале көнне Актаныш баш авылында яшәүче 62 елгы ир-ат 67 елгы ханымга берничә мәртәбә сугып үтерә сүзләре белән яный. 21 елның 12 январе көнне Тәкмәк авылында 89 елгы ир-ат 83 елгы ханымга автомобиленә зыян китереп, әлеге хатын-кызга үтерү сүзләре белән яный. Башка кузгатулар җинаятьләре буенча 21 елның 8 январе көнне Иске Солтангол авылында яшәүче 90 елгы ир-ат спиртлы эчемлек кулланган килеш транспорт белән идарә иткән өчен автомобиль йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителгән булып була торып, кабат исерек хәлдә Актаныш авылы Татарстан урамында үзенең автомобиле белән идарә иткән вакытта ЮХИДИ хезмәткәрләре тарафыннан тоткарлана. Бу факт буенча 12 февраль көнне Җинаять кодексы 264 маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Административ практик буенча барлыгы 79 протокол төзелгән, коронавирус буенча 58, должностных лиц Восточный станция һәм Мәрьям кибетләрендә берәр протокол. Автобус шоферына бер протокол төзелде. Побои 6.1.1 статьясы буенча 5 протокол төзелде. Нарушение административного надзора 2 протокол. 20-21 статья җәмәгать урынында исерек хәлдә йөрү 2 протокол. 5.35 балигъ булмаган балаларны тәрбияләү буенча бурычларны үтәмәү 10 протокол төзелде. 7.27 вак урлау шул 2 протокол. ГИБДД эшчәнлегенә килгәндә 302 юл транспорты хәрәкәтен бозу очрагы, 6 юл һәлакәте теркәлде. Исерек хәлдә автомобиль белән идарә итүчеләр 5 кеше теркәлде. Доклад закончен. Сораулар. Марат Азатович, не? Однозначно исереп эләгүчеләр кемнең кем булуына карамастан эләгәләр икән. Бездә шулай. Ничек, нинди наказание каралган, алар аны күтәрергә тиеш. И иттереп карагыз, итәкчеләр булса особенно, фамилия, имя, отчество кирәк икән. Аннан соң кайсы җирлектән кемнәр, алар буенча особо контрольдә тотсагыз иде, дөрестән дә. Ни буенча особо җинаять Очраклары буенча шулай ук даими рәвештә бара тора.